Hürmetli televizor караучылар, Соба Дулкыннары телевидениесында тапшыруларыбызны алга таба дәвам итеп, сезнең тәбрикләү хатларыннан төзелгән җырлы бүләк дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Һәм бүген без Галиева Йылдыз Илдус кызын 55 яшьлек юбилее белән котларбыз. Байлар сабасында яшәүче әниебез Галиева Йылдыз Илдус кызына 55 яшь. Әниебезне юбилее белән котлыйбыз дип башланып китә әлеге тәбрикләү хаты. Безнең әниебез Биектау районы Дөбияз авылында туып үсә. Кичкенәдән бергә уйнап үскән дус кызы Соба егетенә кияүгә чыккач, кәләшнең шаһиты була. Әти туйда егет ягыннан баянчы була. Булачак тормыш юлдашы. Әтиебез белән шушында таныша әни. Һәм 1989 елда Собага килен булып килә. Әниебез авыр кайгылар да кичерде. Бер артлы, бер туган энесе, әтисе, әнисе бакыйлыкка күчте. Шушы яшенә кадәр сәүдә өлкәсендә, исәп-хисап эшендә эшләгән әниебез 33 ел әтиебез белән бик матур гомер юлы узалар. Безне үстереп, укытып, олы тормыш юлына чыгардылар. Бүгенге көндә оныклар сөеп гомер итәләр. Кадерле әниебез, үткән елларыңа карамыйча, озак яшә әле кешеңдә. Безнең өчен мәңге кадерле син, рәхмәт яусын барысы өчендә. Сабыр да син, гади, кешелекле, кылганнарың бары игелек, сәламәтлек юлдаш булсын сиңа, бәхеткә ең булсын гомерлек. Безнең өчен бик тә кадерле син, безнең өчен улы бер терәк, сау сәламәт, озын гомер кичер, син бит әле безгә бик кирәк. Кадерле әниебез, сине чын күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә тигезлеге, балалар игелеге, оныклар куанышы күреп, һәр туасы көнгә шатланып, мул, тыныч тормышта гомер кичерүеңне телибез. Алдагы гомер елларыңны да әрне сагыш белмичә, изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, бергә күңелле итеп яшәргә Ходай насыйп итсен. Ашык йөзле, тәмле телле, акыллы, кешелекле, ихтирамлы бит син кадерлебез. Шушы күркәм сыйфатларың гомер буе сине озатып барсын. Синдәй олы жанлы, төпле акыллы, ягымлы, һәр вакыт киңәшкә, ярдәмгә әзер торучылар сирәктер ул. Киләчәктә дә бәхетең түгәрәк, гомерең бәхетле, бәхетең гомерле булсын. Пар канатлы булып, әтиебез белән тигезлектә 33 ел янган гаилә учагының җылысын суытмыйча, балалар, оныклар игелеге күреп яшәргә язсын. Кадерле әниебез, сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет кунсын күңелең түренә, барыбызга кирәк, терәк булып, талмый ятла гомер үренә. Сәламәтлек ташламасын сине. Һәр бер көнең үтсен шатлыкта, яшәү яме, дөнья иминлеге, юлдаш булсын сиңа һәр чакта. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма. Иң изге теләкләр белән әтиебез Илдус, балаларың Илнар, Айгел, киленең Алсинә, кияүең Илназ, оныкларың Мәрьям, Ильяс, Зәмирә, Әминә диеп нокта куела. Соба Дулкыннары телерадио компаниясының иҗат төркеме дә сезне 55 яшьлек юбилеегыз белән тәбрик итә. Һәм музыкаль бүләкне кабул итеп алыгыз. Шаркышылар сыман кайттык әни, бик сагынып синең яныңа, рәхмәтләренең шиге булмас төсле, баш иябез синең карашыңда, баш иябез синең каршыңда, гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ошыла. Шексіз изгілікілер, сабырлықлар, барысы сыйғам сенің жаныңа. Ғөмір емғағыңны
Аш юлы кебек ак булды, язма шашасын, күпме таты саңада изге булды. Упак булды, изге булды, упак булды. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ошыла. Шексіз изгелер, сабырлыклар, барысы сыйган синең жаныңа. Ак күңелен, ак яулыгың төселе, туган йортка хамын нурсысын. Намазлыгың әнкәй җәннәтләргә изге юллар булып сузылсын, изге юллар булып сузылсын. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ошыла. Шексіз изгелеклер, сабырлыклар, барысы сыйган синең жаныңа. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ошыла. Шексіз изгелеклер, сабырлыклар, барысы сыйган синең жаныңа. Шексіз изгелеклер, сабырлыклар, барысы сыйган синең жаныңа. Хөрмәтле телевизор караучылар, шушы минутларда Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге кичкә булган тапшырулары ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән саубуллашабыз. Тормышыгызда бары тик яхшы яңалыклар гына булсын, сөенеп яшәргә язсын.